Дорогие друзья, приветствуем вас из Абзелиловского района, Республики Башкортостан. Я руководитель заслуженного коллектива народного творчества Российской Федерации, народного башкирского фольклорного ансамбля «Миляш». Радмир Султанбаев. С праздником, дорогие друзья! Байрам менен! Мы живем в стране большой, прекрасной, любим наши реки и поля, реет флаг наш бело-сине-красный, много лет над башнями Кремля. Повелось в России так от века, и страна по праву тем горда, что национальность человека дружбе не мешает никогда. Рәсәйемнең бер япрагы Башкортстан, миндә тудым, миндә үттем Гөлбостан. Рәсәйемнең бер япрагы Башкортстан, миндә тудым, миндә үттем Гөлбостан. Төрле милләт тату яшәй кәңәш алды култага, сибяктарны курсалар Уралда урсалга. Төрле милләт тату яшәй кәңәш алды култага, сибяктарны курсалар Уралда урсалга. Башкортстан байтарыклы данлы ерем, хазиналы урманларым кырларым. Башкортстан байтарыклы данлы ерем, хазиналы урманларым кырларым. Шифалы баткаклы кулымдагы эсер ылларым, хавзаләмәт булып үтә улларым һәм кызларым. Шифалы баткаклы кулымдагы эсер ылларым, хавзаләмәт булып үтә улларым һәм кызларым. Нисәбуган айыл бүренде егиттек, салгыр көтле горурдагы уралым. Нисәбуган айыл бүренде егиттек, салгыр көтле горурдагы уралым. Мәңге тынмагын хаклап шунда үткән турайым, башкорт йортларын таратып дөнья буйлап урайым. Мәңге тынмагын хаклап шунда үткән турайым, башкорт йортларын таратып дөнья буйлап урайым. Мәңге тынмагын хаклап шунда үткән турайым, башкорт